Якаларга салкын җилләр бәрә, зәңгәр күкләр сырыты салды. Яшел келәм җәйгән җылы җәйләр үтеп китте, тыелмый калды. Иркен килеш, кылычымны җәеп каршы алам шушы көземне. Шигырь язулардан бу фасылда туктата алмам мин үз-үземне. Илһам килә миннән сорамыйча. Рәссам, шагыйрь, һәрбер язучы алтын көздә яңа сулыш алып, иҗатына янгын салучы. Яндырасы килә сүнгән җанны, бар тутыккан һиссез күңелне. Җиткерәсе килә һәр йөрәккә үзе агылып чыккан сүземне. Рәхим ит син, алтын һәм яңгырлы әбишуак кигән иптәшем. Сәламләшеп берсен тәрәзәмә, сагыну тулы булган күз яшең.